Театрыбыз яши, яшәсен һәм барыбызга да киләсе сезоннар уңышлы булсын. Исәнлекләр. Исән-сау гына ял итегез, бәла-казаларга очрый күрмәгез. Сау-сәламәт булыгыз, зинһар өчен. Хөрмәтле яраткан тамашачыбыз, театр сөюче дуслар, менә инде кызганыч, 116 сезон ябыла. Ләкин шунысы куандыра, без сезнең белән киләчәктә 117 сезонда күрешәчәкбез. Ә инде беләсезме нәрсә? Булганыгызга рәхмәт. Чөнки сез булганда без дә бар. Ләкин менә әлеге мизгелдә сездән аерылганга күрә мин бераз моңсу. Минем сезгә бары тик иң изге теләкләр телисем килә. Җәйге ялларыгыз уңышлы үтсен. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Кадерле тамашачыларыбыз, булыгыз. Без сезне бик яратабыз. Без менә бүген театрга килдек гаилә белән. Монда чыннан да менә күңелле, рәхәт. Монда без инде кечкенә вакыттан йөри башлаган идек гаилә белән. Шулай ук хәзер ул традицияне дәвам итәргә тырышабыз. Без артистларга телибез сәламәтлек, тагы да аларга шушы эшләрендә уңышлар телибез. И шундый Зәңгәр шәл кебек спектакльләр күбрәк тә куйсыннар ие. Безгә бик шады. Исәнлек, саулык, сәламәтлек һәм алдагы көннәрендә зур уңышлар аларга телибез. Гомерләр шул хәтле тиз уза, әле кайчан гына сезонны ачып җибәргән идек, менә 116 сезоныбыз инде ахырына да якынлашты. Хөрмәтле тамашачылар, безнең белән булганыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәтлебез. Киләсе сезонда да шулай менә бүген ничек шыгрым заллар белән безне озатып калдыгыз, шыгрым заллар белән безне каршы алырга насыйп булсын. Бездә исән сау сезнең белән күрешергә насыйп булсын. Барыбызга да исәнлек, саулык, дөньяларыбыз тыныч булсын. Сау булыгыз, киләсе очрашу 117 сезонда бергә-бергә булыйк. Рәхмәт безне яратканыгыз өчен. Рәхмәт шулай залларны тутырып килгәнегез өчен. Рәхмәт безне зурлаганыгыз өчен. Рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен.